Мажара десең де мажара болды bu. Тағын бірәрсі білен кірешесейді. Сағырақ қылан. Түшмәді, тұттым. Шишмәгә тиңлиләр аны. Судай чиста, пак диләр. Хәрефләр намус сагында үз итә әкиятләр. Ялган утравында я диңгездә барша ялганнар җыелган бергә. Бер ялганчы икенчесен сөя. Син ялганлыйсың һәм ул ялган сөйли. Яши ялган көтә сәгатен. Кайчан ялганлап шатландырасың. Ойлап чыгардың син бу ялганны, алар саклап тора сине. Һәм аны Бу юлы балаларга ышанам мин. Шулай да үлән суы кайнатыйм әле. Дөнья хәлен белеп булмый. Зөлейха, ноғайтып тұтын! Рома! Син исән саумы? Нәрсе эшләдем мин? Нишләп кенә һава торышын карамадым икән? Барысы да яхшыдыр бит. Әнче бертеге кая? Беләсеңме, шундый хәл килеп чыкты әле монда. Мин баскан килеш инҗе бертеген яхшылап тотып тора идем. Тик шул вакытта ул килеп чыкты. Нәрсә ул? Диңгез албастысы. Һәм кинәт өстемә сикерде. Аның күзләре, тешләре шундый зур, куркыныч. Үзе яшел. Ул минем кимәне селкетә башлады. Мин аны тотып алдым да суга аттым. Булдыргансың. Энҗе бертеге кая? Энҗе бертеген албасты алып китте. Бәлки безнең инҗе бертеге биредәдер. Эзләп карарга кирәк. Аха, эләктеңме? Син кем? Мин синең ялганың. Кил монда, Рома. Ялган? Нәрсә инде бу тагын? Юк, бу юлы түгел. Фәндә мондый хәлнең күренгәне юк иде әле. Рома! Романнан моны көтмәгән идем. Юк, көтмәгән идем. Акулага әйләндер әле мине. Зур акулага. Балмалык, бармалык, йорт иясе табан балык. Нишләп табан балык? Шулай да ярап торыр сиңа. Yok, minнән тиз генә котыла алмассың. Хәзер мин һәр чак синең белән, һәр чак ялган гел синең белән. Карап карарбыз. Болай итәргә кирәк булмаган ахрысы. Юк,
Булмас. Бу бит Теге албастымы? шул үзе. Чаптык. Хәзер, Зөләйха. Рома! Гафу ит мине, Зөләйха. Барысы да минем аркада. Бер нинди дә албасты юк иде. Инҗе бертеген мин үзем югалттым. Менә нинди ялган турында барган икән сүз. Әнә, көймә. Бу сиңа файдалы сабак булыр. Тик инҗе бертеген без барыбер югалттык. Акула! Бу бит йорт иясе. Ничек вакытлы килдең син? Кара, Рома, инҗе бертеге балкый. Аңладым. Бу гаделлек. Айрылмаска тиеш кешеләр аңардан. Әкияттә ялган тиз тотыла. Хәзер инде аңладың моны. Бер кемне, бер кайчан, бер кайда коткармый бәладән ялганы. Ух, булды бу. Мин бит синнән акула булырга сораган идем. Акула. Шулай да ярап торыр дип әйттем бит мин сиңа. Һәм ялгышмадым. Бик шәп килеп чыкты.